Тынлыгым бул минем, чынлыгым. Шул кадәр сусадым чынлыкка. Теләмим җиһанга кадерсез сүзләрем дәшәргә. Син юкта. Теләмим тыңларга антларын, ничә кат әйтелеп таушалган. Сөйлиләр ярату турында. Ярату турында каушаудан. Йөрәгем куышын табалмый ыргыла урманнар, кырларга. Бул минем барлыгым, тарлыгым, кайтуга капланып еларга. Карага табынган җаннарның яктысын эзләүдән илереп, күзләрең елмая, маяктай. Мин сине яратам. Тилереп. Онытты дия күрмә. Тып-тыныч хәзер кичләрем. Тып-тыныч иртәләрем. Шау чәчәк булып утыра гөлләрем, иркәләрем. Пәрдәләр челтәре аша саркыла алтын нурлар. Эндәше бала, кайтара өемә кабат юллар. Зәп-зәңгәр төннең куесы тәрәздән керә агып. Төшләрем сөзә. Шомлысын китә биштәргә салып. Кешегә җитә бәхеткә Ходайдан биргән көндә. Хәтерлим сине, хәтерем онытты дия күрмә. Түгел син онытырлыгым, хыянәт итәрлегем. Җирдә мә, кадерлә диеп бирелгән кишәрлегем. Тып-тыныч шуңа күңелем. Җилләрдә иркәләнгән челтәрдәй җиңел, Өрфия. Мин башка иртәләмәм. Һәм башка килмәм соңарып. Вакытлы булыр бар да. Кызыл күз булып яраным тачларын ача таңда. Луиза Янсуар.